Тапшыруыбызның алдагы 2 сәламен без яңа Кулатка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 2 бишлеле юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Нуряев Фәнис Алимҗан улы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рина Римовна, уллары Марсель, Фәнил, киленнәре Лилия, кызлары Юлия, киявләре Женя, оныклары Даниил һәм энесе Фәргат Алимҗанович котлап, иң изге теләкләрен ирештерәләр. Сөекле ирем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм, гел мактап кына сөйли алам. Син авылда туып үскәнгә бик эшчән, кулларыңнан гөлләр коела торган ир-ат. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм, ә бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Бәйрәмеңдә ярату сүзләремне дә ишет. Озак еллар торгач, гаиләдә мәхәббәт, хөрмәткә күчәдиләр. Без байтак еллар яшәсәк тә мин һаман сиңа гашык булып яшим. Өч гүзәл чәчкәбезнең бәхетенә төренеп, хәзер инде әби-бабай статусында йөртеп, бергәләп тигезлектә 100-гә кадәр яшик кадерлем. Сөям сине, әле ярый син дөньяда бар җаным. Фәнис дигән исемеңнән ишеткәч уйный каным. Син минем бәхет чәчәгем, син кыю бөркеткәем. Син миңа күктән язылган иң олы бәхеткәем. Алда оныклар бәхете татып яшәргә язсын. Элек булган кайгы-хәсрәт барысы артта калсын. Синнән дә юк кадерлерәк, якынрак кешем дә. Сөю турында сөйләдем, сөйләрмен мин бүген дә. Озак еллар иңне иңгә куеп гомер итәбез. Шөкер, гомерләрнең уртасына җитәбез. Кытлы булсын юбилеең, бергәләп бәхет билик. Синең бәйрәм хөрмәтенә матур җырларны бирик. Бүген юбилеең көнендә әткәй без уйланып куйдык. Бәлки, син гомер буе балаларым янымда яшәсеннәр дип хыяллангансыңдыр. Ләкин күңелеңне төшермә. Без сине нык яратабыз һәм киләчәктә синең йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә, яннарыңа ешрак кайтырга тырышырга ышандырабыз. Кадерле әтиебез, бу тормышта ни белгәннәребез синең өйрәтүең ярдәмендә. Син безне эшләргә дә, кешеләргә карата гадел булырга да өйрәттең. Без синең алда мең бурычлы. Киләчәктә дә әниебез белән безне иркәләп үстереп, матур гомер кичерергә язсын сезгә. Әтиебез, әзрак тынып ал да, утыр әле килеп яннарга. Бүген керсен олы шатлык белән тынычлыгы синең җаннарга. Бик күп еллар безнең яныбызда яшә әле биреп дәрт, көчен. Җаныбызны өзеп бирергә дә жәлләмәбез әткәй синең өчен. Менә синең матур юбилеең, чәчләреңә бәсләр кунганнар. Нишләптер, сабыр күзләреңә яшьләр бүген әткәй тулганнар. Балаларда кышлар язмышлары, үсеп җиткәч алар китәләр. Ләкин барыбер тулган газиз йортка сагынышып алар киләләр. Моңай мәле гомер уза диеп, шөкер, бүген чаба оныгың, кетсен алда бүгенгегә кадәр килеп җитәлмәгән шатлыгың. Куанычлар берсе артыннан берсе кереп торсын туган өйләргә. Утыр әле әзрак, ял итеп ал, сөю белән карап күзләргә. Өч балаң да сиңа рәхмәт укый, теләп тигез гомер йөрәктән. Бул сине дә алда яңгыраячак, моңлы җырда бездән бүләктән. Хөрмәтле Фәнис Алимҗанович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Бәйрәмегез уңаеннан якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итегез. Гомер үтә диеп, борчыласың әткәй син юкка. Дөнья мәшәкатең артса әгәр, булышырга чакыр онытма. Безнең нәсел бик тиз картаймый, юкка гына сызлана күңелең. Алла бирса сау
sağlık kına bulsun. 55 yaş elleni tugel. Bizning nesil bik tez qartaymıyor. Yuqqa gına sızlana ko'ngling. Allah birsa sağlık kına bulsun. 55 yaş elleni tugel. Uylasaң bizge barsı jite. Dünya erkin şunday көңілі. Yanlarında enkey basıp tura. Яңа түшкен келін шикілі. Bizning nesil bik tez qартаймıyor. Yuqqa gına sızlana көңілің. Allah birsa sağlık kına bulsun. 55 yaş elleni tugel. Bizning nesil bik tez qартаймıyor. Yuqqa gına sızlana ko'ngling. Allah birsa sağlık kına bulsun. 55 yaş elleni tugel. Birleşip etkey yaşigeli. Бар bulganның рәхәтен күреп. Ней сұрасаң Худай шуны бирде. Кайгы хәсрәт төшмәсен берүк. Безнең нәсел бик тиз картаймый. Юкка гына сызлана күңелең. Алла бирса саулык кына булсын. 55 yaş elleni tugel. Bizning nesil bik tez qартаймıyor. Yuqqa gına sızlana ko'ngling. Allah birsa sağlık kına bulsun. 55 yaş elleni tugel. Allah birsa sağlık kına bulsun. 55 yaş elleni tugel. Фәнис Алимжан Нурияевны 55 яшьлек юбилейлы туган көне белән шын күңелдән бүген Бахтиев кавылыннан кайнанасы Майза Абдуллахатевна, бажасы Равил Юсепович, хатыны Зифаримовна, балалары белән Сызрын шәһәреннән Ринат һәм Зәйтүнә Тимнихановлар, балалары Айгөл, Динар, Балдызы Рамиля Римовна балалары белән котлыйлар. Гомер бәйрәмнәрен адәм баласы әллә нинди күңелле мизгелләр сыман яшь чакта кабул итә. Улыгая барган сайын гына ул бәйрәм арты бәйрәм аңа яшь истәп гомер узганын аңлый башлый. Бүген дә менә безнең үз абыебыз, энебез, улыбыз шикелле якын булган кешебезнең бәйрәмен үткән елларга күз салып, ярты гомеребез узганын исбатлыйбыз. Безнең яшьлек елларының хатирәләре генә кала бара. Ләкин син беләсең, безнең гаиләбезгә кияү булып килгәннең һәр көнне без көлешеп, матур чак итеп искә алабыз. Шул дәвердә үк син үзеңне бик тырыш, булдыклы, уңган, сабыр, мәрхәмәтле һәм туган җанлы кеше итеп күрсәттең. Шын дус, якын кеше буларак та үзеңне күрсәтә алдың. Һәр вакыт ярдәм кирәк чакта беренче булып килеп җитә идең. Күңелеңдә күпме генә авыр хисләр булса да бер кайчан да белдермичә гел елмая идең. Без сиңа карап соклана идек. Бүген юбилеең бәйрәмендә ихластан сиңа барыбыз исеменнән дә бары бәхет телибез. Гаиләңнең, якыннарыңның хөрмәтен, мәрхәмәтен татып,
Дус ишләреңнең кадерен белеп, 100 яшеңа кадәр җит. Без сине һаман истә тотып, сагынып, яратып яшибез. Сыкланырлык кеше үзең, күзләр генә тимәсен. Я Ходаем, янәшәңә кайгы хәсрәт килмәсен. Гомердә дә кайгылардан түкмәсен күз яшьләре. Яшә генә түгел әле, бәхеттә яшнә әле. Башлаган эшләрең һәрчак уңышлы гына барсын. Барча борчу мәшәкатең ынтылып артта калсын. Гаиләң дә өзелеп ярата, якыннар хөрмәт итә. Бу дөньяда бәхетле булып яшәүгә шулсы җитә. Хөрмәтле Фәнис Алимҗанович, юбилейгыз мөбарәк, табыныгыз тулы һәм түгәрәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләге дә бары сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Күрешүләр, очрашулар, күңелле шитендә, җыелдык өйнең түрендә, елның матур кичендә. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын үй түрең, шаулап үссен чәчкә гөлләр, ямьләндереп гомерең. Йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын үй түрең, шаулап үссен чәчкә гөлләр, ямьләндереп гомерең. Җыелышкан туганнарың, бәйрәмең күркәм икән. Чын йөрәктән изге итеп, теләкләр теләп үтәм. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын үй түрең, шаулап үссен чәчкә гөлләр, ямьләндереп гомерең. Йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын үй түрең, шаулап үссен чәчкә гөлләр, ямьләндереп гомерең. Язылганны язмышларга без барыбер күрәчәк. Үткәннәр үткәндә калсын, якты булсын киләчәк.